Күзләрдә дә язлар кабатлана. Әле кичә генә әби бабайларның тормыш мәгънәсе оныкларда булса, бүген өлкән буын вәкилләренең күбесе моның белән канәгать түгел. Аларны нәрсә кызыксындыра? Эфирда Таяну ноктасы тапшыру. Студияда Венера Итова. Исәнмесез? Мөхтәрәм кунаклар, безнең апалар бүген студиябызда. Әлеге җырны башкарып чыгыр өчен генә дә күпме дәрт, күпме энергия кирәк. Сез энергия чыганагын каян аласыз? Халыктан алам, табигатьтән алам. Яшәгән, менә бергә йөргән яшь җырчылардан, аларга карап яшәрәм. Бик матур бу клипны үзем дә яратам мин. Бик матур. Яшәр белән шау бик рәхәт. Аллага шөкер, менә олыгайган көнемдә миңа насип булды гел яшәр арасында эшләп, җырлап йөрергә. Әле генә гастрольдән кайттым. Бөтен Рәсәй шәһәрләрен үттек дияргә була. Хантамасийский өлкәгә хәтле бардык, пеньевиннар янына. Әле ул гына да түгел, сезнең бит әле Хәмдүнуша, без сезне шулай ук социаль челтәрләрдә күзәтеп барабыз. Хәмдүнуша лайв, аны күрмичә калган кешеләр юктыр. Менә безнең менталитетта бар бит инде өлкәннәргә килешми инде, бу яшьтә килешми диючеләр. Үзләренә шул кадәр ниндидер менә шундый штамплар куючылар. Сез ничек шуннан башка ишсез, ничек уратып уздымы бу? Бу олай уйлаучылар өйдә утыру минем характерыма да, минем эшкә дөньяма да туры килми. Мин эшсез яшәй алмыйм. Менә хәзер инде лайыклы алга киттем дип өйгә кайтып утырсам, нәрсә эшләргә кирәк? Дөресен әйткәндә үләргә кирәк. Мин яшәр арасына чыгып, менә шулай иттереп үземә күңелле хәлләр белән шөгыльләнәм. Аннан соң инде әле бит әле мин 70 яшым тула озакламый. Әле бит әле миңа 18 генә яшь монда күңелдә, йөрәктә. Ана бер каяда куеп булмый. Әйдәгез әле видеосманы карап узыйк, күрмәгәннәргә күрергә. Хай! Сезнең белән янәдән мин Хәмдүнуша. Блогымның алдагы чыгарылышы бик күп лайклар һәм уңай комментарийлар җыйды. Әлбәттә, хейтерларсыз булмады. Печалька. Күрәсең, алар менә мине булай күрергә тели. Исәнмесез? Зәңгәр экраннар каршында утыручы хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без Хәмдүнә Тимергалиева белән телепанорама тапшыруын башлыйбыз. Сезгә бу кирәк идеме? Ничәнче гасырда яшибез без? 17? Бәлки 16дыр? My friends. Шушы яшемә җитеп тә, мин замана белән бергә атлыйм. Минем күңелем яшь. Сезнең күңелегез яшь һәм бу дәрт, бу энергия чыннан да күренеп тора күп кешеләр өчен. Umuman әйтергә кирәк, бүгенге тормышта әле бит тумас бурын картаюучылар да җитәрлек. Шулай бит, сез аны үзегез дә сизәсездер. Менә нәрсәдән килеп чыга ул? Каян чыга ул шул кадәр зарланучылар, бөтен дөньядан яшәккә кешеләрне эзләүчеләр. Сезнең арагызда андый кешеләр бармы? Кайсыгыз башласагыз да ярый. Ханым. Мин әйтәсем килә. Мин җитәклим Казан татарлары клубын. Менә былтыр булды 150 кеше. 150 кеше кая барабыз дип кенә торалар. Кая барабыз? Шәһәрдә андый кешеләр күпме? Без кая барабыз? Концерт куябыз, бөтен кеше сорый. Сез кем, сезгә алыгыз безне дә. Ну, клуб битендә нәрсә анда? Без анда бушлай эшлибез. 150 кеше дә бик күп. Өйдә утыручыларның все. Аларга нишләргә? Телевизордан һәрвакыт күрсәтәләр 4 сериялы кино. Анда бит кәкрәеп утырасың барышып, все, эш бетте. Менә шундый клублар күбрәк булсын, үзләре районнарда аларны бөтенсен җыеп бетерә алмый. Клубка йөрүчеләр, аларга дәрт ташып тора. Шалтыратасың, ой, барам. Иң олы апай миндә 91 яшьлек.
Флорочка, мине бер кая чакырмыйсыңмы дип менә шулай шалтырата. Шуның өчен җырырга кирәк. Җырларга, биергә, хорлар, концертлар, менә төрле хәзер жизнелюплар бар. Җырыгыз, картаймагыз, шуңа озак яшибез. Шыннан да, менә бүген студиябызда нәкъ шундый кешеләр җыелды, алар әлеге дәртне, дуслар, сез мондагы энергетиканы күрсәгез, шыннан да, гомумән алганда, күп очракта, теге тормыштарда балалар, оныклар үз теләгән шөгыль белән шөгыльләнергә вакыт та булмый, шулай бит. Менә Ания апа, сез менә үзегез хәзер нәрсә белән шөгыльләнәсез? Гомумән һәрберегезнең дә бүген иштәсе килә. Мин лайыклы ялга чыккач, ничектер менә нишләрмен инде, диванда гына ятасы булыр микән инде дип башта бик кайгырган идем. Аннан кирип киттем, башым белән чумдым, дөнья мәшәкатьләренә, эшләр, балалар, бөтенсе бергә. Аннан соң бергәләп концертларга йөрибез. Аннан соң концертлардан соң танцларга калабыз. Шуның кадәр күңел итеп уздырабыз. Аннан соң буш вакытым булса, мин китапханәгә йөрим. Аннан китаплары алам. Яңа чыккан авторларның бөтен китапларын укып барам. Татар авторларының, күбрәк татарларныкын укыйм инде. Әле менә соңгы укыган китабым Камил Каримовның уен әсәрен укыдым. Ул бик эчтәлекле. Нурия апа, сезнең менә бүген моңа кадәр шөгыльләнмичә нәрсә белән шөгыльләнә башладыгыз бүгенге тормышыгызда? Ничек дип әйтеп башлыймын? Мин эшләдем шундый өлкәдә, сәүдә системасында да берничек тә булай яллар итеп җырлап йөргә берничек тә вакыт булмады. Балалар бәләкәй булдылар. Ял итеп җырлап йөрергә. Менә һәр кеше андый мөмкинчелек булмады. Эшләгән вакытта менә инде мин ялга чыгу белән, лаеклы ялга чыгу белән үземнең яраткан шөгылем җырларга йөри башладым. Хорларга иң беренче йөри башлаган хорым минем дуслык ансамбле Гүзәл Маликовда йөрдем. Аннан соң менә безнең янәшәбездә генә Флора ханымның татар шушы Казан татарлар группасында 3 ел алар белән бергә шөгыльләндек. Мин аның генә ярдәмчесе дә булып тордым шул 3 ел дәверендә. Хәзер инде тору урыным алышу сәбәпле без Флора белән аралар үзелде. Хәзер мин Казан шәһәренең Юнус мәдәният сарае каршында эшләп килүче татар халык хоры кичке утларда җырлыйбыз. Йөримен бик актив агзасы инде мин. Бәлкем үзегезнең бер яраткан җырыгыздан, бер дәртле җырыгыздан өзек тә җырлап китерсез безгә. Sana duğaşım güzelimle Tibratme talı güzeget İslerime teşerme göz Ezelabit güzegim Әфәрин, рәхмәт, бик зур. Айрым җырлап, менә Балкыш фестивалендә 2 ел рәттән дипломант булдым. Субханалла, Анна апа. Нурия ханым турында әйтим әле мин. 91 елларны, 90 елларны без танышып киттек җырчыбыз Резида Туфатуллина. Аның апасы Нурия ханым. Шуннан ул менә шушы оста дигән фирмада якын гына шунда эшли иде. Ул миңа беренче мәртәбә бер артистларда да юк, Батфорд итек тектирде. Менә шушы Батфорд итекне киеп чыккач, иң беренче двор спортага киеп чыктым, яңа күлмәкләр белән, колымны сузып бергәнем. Батфорд белән Хәмдәнә килеп чыккач, бит инде татар кызы, необычный теге халык җырчысы. Әйе, халык җырчысы. Халык ах итте. Аннан сорадылар, каян алдың шушы хәтле артистлар арасында кызыксыну бар бит инде. Каян алдың бу итекне Батфордны? Мен әйтәм, Италиядан кайтарттым. Нинди фирма, мен әйтәм, Оста. Оста дип аталадыр иде. Оста. Оста дип. Менә шушай танышып киттек. Бу искиткеч ханым Нурия җырлый да ул дөньяны яратып яши торган кеше. Бүген безнең студиябызда бары тик шундый кешеләр генә җыелды. Башкалары белән танышуыбызны дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз.
Татарстан Яңа ғасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру. Біз дәвам итәбез бер картлыкта, бер яшьлектә, көзләрдә дә язлар кабатлана дип атадык тапшырубызны. Мөнир апа, сезнең нинди икенче менә әйтәләр урысларда второе дыхание диләр, икенче сулыш диләр. Менә сезнең нинди үзегез өчен ачышлар? Лайыклы ялга чыксаң да эшләмичә булмый. Эшләп җирибез. Мин экскурсовод булып эшлим. Өч телдә сөйләшәм инде мин, рус, татар, инглиз телендә сөйләшәм. Быел бит чемпионат узды. Бөтен дөнья футбол чемпионаты узды, шунда эшләдем. Аннары соң мин әйтәсем килә, менә быел мин йөзә башладым. Ханымнар, әфәнделәр, курыкмагыз. Бассейнга барыгыз, йөзә алмасагыз да, безнең халык бит инде менә безнең яшьләрдәге кеше күбесе йөзә алмый. Чөнки мин экскурсовод бит инде Явыз Иван каравы буенча татарлар 30 чакрым елгадан, Иделдән, урманнан яшәргә тиеш. Ераграк. Шуңа күрә мин инде әйтәм, ярар инде әйтәм, теге дөньяга китермен инде ирәнмичә, су үзәргә ирәнмичә китермен дип уйлаган идем дә, әйтәм, тукта әле, ирәним әле, инструктор ялладым. Гомер бит бер генә дип шулай инде кадерләрен белгенә. Әйе. Шундый рәхәт ул дуслар, шуңа күрә ханымлар, әфәнделәр, вакытыгызны югалтмагыз, курыкмагыз, бассейнга йөрегез. Без бер үзектә карабыз әле сезнең тагын нәрсәләр белән шөгыльләнүегез хакында. Здравствуйте. И как еще у нас приветствует Казани и Сен-Мессес. Меня зовут Мунира Ханым. Мы с вами находимся на достаточно оживленной улице Казани, Габдуллы Тукая, не случайно. Известный драматург, татарский драматург Гляскар Камал в своей автобиографии написал: «Я, Гляскар Глякбар Улы Камал, родился в 1878 году, 25 декабря по старому стилю, в понедельник, рано утром». По непонятным причинам семья часто меняла квартиры. И в татарской слободе об отце драматурга ходила поговорка: «Шахига хатын ярамый, Глякбарга фатир ярамый». Гомумән, ниндидер яңа шепшен, яңа сәләтләр, яңа талантлар. Фирай ханым, менә сез бүген үзегез өчен нинди ачышлар ачтыгыз һәм нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Мин беренчедән шушы студияга җыелган кызларга карап, кызлар дип әйтәм, бөтенегез дә кызлар кебек, барыгыз да янып торасыз, барыгыз да балкып торасыз, һәм миңа караганда бөтенегез дә уңганнар, осталар, сәләтлеләр. Мин гапга дигән кеше, бөтен кеше шикелле үк лаеклы ялга чыккач, үз яшем җитеп, бер мәл аптырап калдым. Эш бетте, дөнья җимерелде, нәрсә бу, өйдә торырга тиешме? Оныклар инде алар каралалар, өйдә торсаң да, эшләсәң дә, алар өчен аерым вакыты юк абинең. Оныклар белән яшисең, оныклар алар синең яшәвең, алар синең сулышың, алар синең бәхетең, алар бөтенесе, алар сиңа дәрт тә бирә, алар сиңа көч тә бирә. Анысы икенче тема. Шуннан соң уйладым да, Аллаһ әйткән бит. Аллаһы бер ишекне япмый торып, бер ишекне ачырга әзерләми торып, бер ишекне япмый. Адәм баласы каршында. Күптәнге хыялым бар иде, китап әзерләү турында. Маңа кадәр кемнәрнеңдер китапларын әзерләшә идем. Сез безгә дә шулай алып килгәнсез, сез безгә һәм үзем менә быел беренче китабымны чыгардым, Мәңге яшә келәтле дип атала. Бу Түбән Кама районындагы Келәтле һәм Клештурда дигән ике авыл турында. Авылның тарихы да, авыл кешеләренең язмышы да шуны үз эченә алган. Әлбәттә, мин зур итеп тарихи китап яздым дип әйтә алмыйм. Кайсы да булса авылның тарихын өйрәнеп китап язу өчен кимендә 10 ел вакыт кирәк. Чөнки архивта утырырга кирәк, һәрбер кеше белән сөйләшеп чыгарырга кирәк. Ишек ачмаганнарына да тел табырга кирәк. Шуңа күрә әле бу беренче адымнар дип әйтим. Зур хезмәт, зур эш һәм уйлыйм әле бу беренчесе һәм соңгысы гына булмас дип ышанасы килә. Әйдәгез әле видеозма карабыз, янар дәвам иттербез. Швециядә өлкәннәр үзләренең оныклары белән бик мәшгуль килмиләр. Каян килгәндер бу тәртип? Балалары шулай теләми микән олгыйган ата-аналарын кымачуларга, борчырга, яки өлкәннәр үзләре шулай теләми микән?
алар очрашалар, бер-берсенә кунакка килсәләр, балаларын хәл белергә баралар, оныкларының хәл белергә баралар, яки алар киләләр, шулай гына очрашалар. Балаларын, үзләренең балаларын ата-анасына тапшырмайлар. Монда утыра өйдә бала белән 1 яшькә чаклымы, анда 2 яшькә чаклымы, яки ана утыра, яки ата утыра. Әгәр дә алай да булмаса, эшләрен ташларга исепләре юк икән, демәк, алар кеше яллый. Монда шундый организация бар, нянялар, специальный шундый нянялар бар, аларны ялларга була. Аннан соң балалар әзрәк үзләре аякка баскач, бик яхшы монда балалар бакчалары, бик күп адым сайын. Тәрбия яхшы, карыйлар бик яхшы. Шуның өчен өлкәннәр оныклары белән мәш килмәй монда. Тудырган соң икән үзең җаваплы, үз балаларың өчен дигән тәртип монда. Менә шундый хәлләр Швециядә. Бүген дә хәтта үзебездә дә ешкына ишетергә туры килә. Без үз балаларыбызны инде үстердек, үзегезнекен үзегез үстерегез дигән шундый сүзләр ешкына яңгырый. Менә сез үзегез моңа ничек карыйсыз? Бу замана таләбеме, замана шаукымымы? Ничек карыйсыз? Килешмисез? Мин килешмим. Гәрәпа. Килешмим, чөнки менә бүгенге көндә әйтәбез бит. Татар теле проблемасы килеп чыкты дибез. Ни өчен тел проблемасы килеп туа? Чөнки заманында менә безнең буын үзебез балаларга туган телебездә сөйләшмәгәнбез. Балаларга туган телгә мәхәббәт тәрбияләй алмаганбыз. Шуңа күрә әле соңга калмадык. Оныкларыбыз бар. Әгәр дә син намазлыкка басасың икән, оныгың килеп шунда намазлыкка синең кебек иелә икән, бик яхшы, бу тәрбия шуннан башлана. Әгәр дә син кашыгыңны уң кулыңа тоттың балам, ипиңне бисмилла әйтеп каптың балам дип әйтәсең икән, тәрбия шуннан башлана. Үз мисалың белән тәрбия шулай. Үз мисалың белән тәрбия. Башкаларыгыз менә оныкларыгыз белән ничек балансны тотасыз үзегезгә дә балаларга да? Хәзер балаларны үстердем. Беләсезме, яшь чакта бик яшь иптәшем үлеп китте, 34 яшьтә. 2 баланы үзем генә үстердем. Театрның ишеге кая ачылганын да белмим. Нинди концертлар, даже телевизордан да карарга вакыт юк. Ну балаларны үстердем. Хәзер аларның балаларын барыбер карашам бит инде мин аларга. Әле сез аңа өлгерәсез. Как же? Әле Нурия дятымны белә, кая барам? Онығымны ертіп келем. Ой, милчик келген деп бітінсе. Ол татарша сөйләшә. Хәзер, чөнки ул минем апайларым белән, абыйларым белән шулай итеп сөйләшә. Хәзер безнең клубта шундый кешеләр тоже бик күп. Менә син онығыңны алып киләсең, мин дә алып килим әле. Әйтәм, бер баланы гына кертергә рөхсәт. Бөтен җиргә кертмиләр. Үткәрәбез чәй-питилар, чәй-питиганда инде юбилейлар үткәрәбез ресторанда. Бөтен 100 кеше була. Җырлыйбыз, биебез, бер-беребезне котлыйбыз. Айга бер музей, Горький музейында очрашу үткәрәбез. Анда менә атаклы артистлар, журналистлар, язучыларны чакырабыз. Шунда кызык, менә шунда оныкларны алып килергә ярый. Бу ни белән килешәлмәс идем. Чөнки әгәр дә оныклар алар иң беренче планда тора. Минем план, әгәр дә мин ниндидер план корганмын икән, инде кадәр барасым бар икән инде. Әгәр дә оныкларны китерәләр икән, алар уже иң беренче планда. Аларны карамыйча мин башка уже җиргә бара алмыйм инде. Шулай булгач, оныкларны карамыйм, булышмыйм дип әйтәлмим. Шагыла да инде, әйме, шулай бит. Менә ничек балаларга да игътибарны бирергә, үзең турында да онытмаска? Аны менә сирәкләтеп әйтеп булмый бит инде. Менә мин безнең карамыйлар, без карыйбыз. Гаиләдә сөйләшәсез дә инде, сөйләшергә кирәк тә инде. Минем оныкларым юк. Әле минем балалар өйләнмәгәндә, кияүгә дә чыкмаган. Шуңа күрә оныкларым юк. Аны үзара сөйләшергә кирәктер инде. Ярдәм кирәк булгач, ярдәм итәсең, ярдәм кирәк булмаса инде ярдәм итмисең. Менә мин теге татар теле мәсьәләсен күтәрәсем килә. Менә минем балалар, хәзер бит инде балалар урысча сөйләшәләр, име? Менә мин менә шундый бейджтагам, идеяме. Мин татарча сөйләшәм. Әйе, мин татарча сөйләшәм дип. Менә мин белән татарча сөйләшәсең килсә, менә татарча сөйләшәсең минем белән дип. Балалар аңлый, но ләкин сөйләшмиләр. Менә шул бар бит инде, проблема бар бит инде. Үзебездән торасы да кызлар. Үзебездән тора. Телгә өйрәтү. Үзеңнең балаң татар булып,
Алла сакласын, ничек итеп телне. Аллаһ Тәгалә бит безне төрле-төрле итеп яраткан. Бер-беребезне белсеннәр өчен, бер-беребезне танысыннар өчен. Кадерле кунаклар, кадерле кызлар дип әйтәс килә. Безнең бүгенге тапшыруыбызны караучылар арасында шаккатып торучылар да бардыр. Без дә шушы пенсияга яшибез бит. Ничек булар өлгерәләр бөтен җирләргә йөрергә, өстәмә эшләрдә эшләргә. Күп кеше бит инде шигырь эзли башлый үзендә, я булмаса тикшеренә башлый, я булмаса игътибар җитми башлый үзенә. Ә сезнең әле башкаларга да шул дәрәҗәдә игътибарыгыз җитә. Менә Нурия апа, ничек менә гомумән алгач лаеклы ялга чыкканнан соң да тулы канлы тормыш белән яшәргә вакыт табырга. Бөтен нәрсәгә вакыт табырга. Бөтен сенә теләк булганда һәр нәрсәгә дә өлгерергә була. Чөнки менә бөтен сутканың тәүлекнең 24 сәгать вакыты ул синеке. Син аны ничек дөрес иттереп бүләсен, шул бөтен нәрсәгә дә өлгерергә була. Мин көнгә атнага 4 тапкыр бассейнга йөрим. Атнага 3 тапкыр мин репетициягә хорга йөрим. Шул ук вакытта әле ярышларда, бәйгеләрдә дә катнашам. Бөтен нинди бәйгеләр район тарафыннан безнең үзебезнең мәдәният сараен каршында үткәрелгән чараларны һәр берсендә катнашып киләм. Әле бу ел яз көне менә бездә бит инде жизнелюб социаль программа эшләп килә. Бик әйбәт кенә. Анда бөтен безнең шушы өлкән буын кешеләре түләүсез шөгыльләнә алалар, бию белән, гимнастика анда, театр түгәрәкләре, җырлар, һәр берсендә алар менә шөгыльләнә алалар. Мин дә менә шушы жизнелюб программасы кысаларында үткәрелгән бу ел май аенда уздырылды. Алтын бикә, матурлык һәм зирәклек алтын бикә конкурсы 2018. Мин шуның бу ел җиңүчесе булдым. Анда 5 номинация буенча уздырылды инде шул ярыш, бәйге. Менә бик матур иттереп корона кидерттеләр. Монда матурлык һәм зирәклек. Бүген дә бик матур, бик зифа безнең караучылар уйларга мөмкиннәр. Алар бит ширләмиләр, аларның бер җирдә уртмыйдыр, шуңа күрә алар шундый күңел яшьләрдер дип уйларга мөмкиннәр. Утырырга һич вакыт юк. Чирезләп утырырга. Эш белән шөгыльләнгән вакытта. Менә эш пышу дигән кешеләр дә бар. Менә эш пыша, менә шундый шигырь дип тә әйтәләр инде күп кенә әбиләр. Нәрсә киңәш итерсез? 100% булышкан кешеләргә мин әйтер идем, тик утырмаска, нәрсәдер үзенә шөгыль табарга. Менә мин соңгы 2 ел эчендә бик каты авыртып алдым. Шул вакытта әгәр дә мин пессимизмга бирелеп, ой Алла бетте минде дип утырсам, инде мин мөмкин гүриясе булырга. Ә мин үземә эш таптым. Минем теге хамдөнишаларны фәләннәрне эшләделәр. Үземә тапкач, ана шунда баргач минем авыртуым бөтенләй юк. Инде кич белән кайткач әзрәк сизелә арган. Юк, аны да сизмисең. Яшәргә кирәк. Яшәргә кирәк. Якты дөньяда бер генә без рәхәт итеп, менә шу якты дөньяның бер генә мәртәбә безгә бирелгән аңлап яшәргә кирәк. Бу дөньяда әллә нәрсә килер уйлап яшәргә кирәкми. Яузыктан читтә булырга кирәк, гайбәттән читтә булырга, үстен булырга кирәк. Менә яшәргә кирәк дөньяны яратып. Дөньяның матурлыгын күреп яшәйм. Безнең клуб Казан татарлары жизнелюб кысасында тоже катнашты. Бер ханым 4 номинациядә беренче булды, Люция Шарафиева. Анда пешерүче, биюче, җырлаучы, сөйләүче менә 4 номинациягә диплом бирделәр. Менә бит без аларга да бүген сәламнәр җиткерәбез. Әйтеп битерим әле менә. Әле мин клуб алып барам. Мәҗлесләр оештырамалар белән эшлим дә бит. Картайгач та банкка чакырдылар эшләргә. Яшь чакта кайсыбызны чакырдылар банкка эшләргә. Анда керергә мөмкинлек юк иде. Хәзер мин инде 5 ел була банкта эшлим. Иртәдән кичкә хәтле шунда клуб белән дә эшлим. Менә күпме минем кешем җитәрлек. Төшенкелеккә бирелмәскә тагын нинди киңәшләр бирер идегез, Рәй ханым? Төшенкелеккә бирелмәс өчен иң беренче чиратта яшәүне яратырга кирәк. Иң беренче чиратта иртән торгачтан Хаманда шулай дип әйтәм инде. Аллаһы Тәгаләмә мең шөкер. Мин бүгенге иртәне күрдем. Мин бүген кояш чыкканын күрдем. Мин бүген таң атканын күрдем. Мин үз аягымда басып йөрим, үз кулларым белән тотып башым, үз күзләрем белән шу дөньяны күрәм дип, үзеңә бер ни бирә, кеше бирергә кирәк. Бу шулай дип әйтсәң, көнең әйбәт үтә. Бөтенебезгә дә. Һәм яңадан төшенкелеккә бирелмәс өчен Хәмдүнә ханым әйтмешли, һәр вакыт нәрсә белән булса да шөгыльләнергә кирәк.
мәшгуль булырга кирәк. Һәм кешеләргә яхшылау эшләргә кирәк. Китаплар язырга, Китаплар язырга, газет чыгарырга кирәк. Сәяхәткә чыгарга тагын бер юнәлеш шулай бит. Бүгенге тапшырудан соң тамашачыларыбыз да үзләренә күп кенә энергия алганнар. Биредә янып торган күзләрне күреп алар да ничектер янып китерләр һәм уйланырлар дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.